Аңлайсызмы, менә нәтиҗәне ясарга була, без аны бүген ясадык. Дөресен әйткәндә, әле мин бу нәтиҗәләр белән канәгать түгел. Ни өчен канәгать түгел? Безнең менә бала чыгып китте дип әйтгәндә, без аларны чыгарырга мәҗбүр булдык, әйтгәндә биргән урыннардан. Әгәр дә бөтен бала биргән булса, бөтенесе канәгать булган булса, аннан соң ул вакытта без дә канәгать булыр идек. Болай үзебезнең нәтиҗәләргә куарып кына утырып булмый, алар безнең начар түгел, алар безнең яхшы. Әмма ләкин арттагы яшьләр буладыр иде. Һәм кайбер районнарда бу кимчелекләрне бетереп була иде. Менә мин бүген районнан әйтеп чыкмадым. Нәтиҗәләрне күрсәттек. Ул районнардагы безнең җитәкчеләребез, укытучыларыбыз, мәктәп җитәкчеләре алар барысы яхшы беләләр үзләренең кимчелекләрен. Икенче елга аны кабатларга тиеш түгелләр. Менә шуңа күрә мин канәгать түгел монысы белән. Гомумән алганда балалар өчен бер шарт тудырдык. Мин дөрес әйткәндә тагын да курыккан идем. Быел бигрәк күп булыр дип безнең бит инде менә бу теге не куйдык, шаккатыш куйдык дигән шалтыратулар булды. Һәрберсе алдыннан без иртәнге таңнан 7дән инде бу пунктларга барып, тикшереп чыгып, карап, һәрберсе белән эш алып бардык. Аллага шөкер, бернинди андый эше булмады. Барысы да исән сау, әти-әниләр исән сау, балалар исән сау. Менә шунысы безнең өчен. Без бит һәрбер әйтгәндә удаление менә аудиториядан чыккан бала өчен борчылабыз. Гел әйтеп торабыз, менә бу балаларны зинһар читкә җибәрмәгез, карагыз. Бер нәрсә эшләмәсеннәр үзләре белән дип. Бу безнең өчен бик зур фаҗига булыр иде. Шуңа күрә бер яктан без әзрәк канәгать, икенче яктан әле шаккатырлык без инде бөтен нәрсәгә ирештек, барысы да яхшы дип әйтә алмыйм, чөнки эшлисе эшләр әле бихисап күп.